Барлык дөньяны, бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Таалагә чын күңелләребездән әйткән хамд сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә, юлбашчыбызга, җитәкчебезгә, бөтен эшләребездә үрнәк булып торучы сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез һәр вакытта ирешеп торсалар иде. Аллаһ субханаһу ва тааля шушы ике җомга арасында булган Биш вакыт намаз арасында булган хаталарыбызны, гөнаһларыбызны гафу кылып, үзенең рәхмәтенә ирештереп, дөньяда хәерле, изге, файдалы гомерләр биреп, ахирәт көннәрендә үзенең ризалыгына ирештереп, Сират күперләреннән яшен тизлегендә узучылардан һәм Фирдәү җәннәтләренә ирешүчеләрдән кылса иде. Моның өчен җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтенә тотыну кирәк. Имам Малик рахимахуллах Мәдинә шәһәрендә яшәп гыйлем биргән шушы олуг имам Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтен, ә ул аның тормышы, ул аның кылган гыйбадәтләре, сөйләшүләре, аралашуы, кыла торган догалары, зикерләре һәм башкалар бөтен тормышы аның сөннәт. Кем дә кем пәйгамбәребезнең сөннәтен тота, ул ди әйтерсең лә ди Нух пәйгамбәрнең көймәсенә кергән кеше кебек ди. Үзегез беләсез, җәмәгать, Нух пәйгамбәр ни өчен көймә ясаган? Һәм анда бик аз санлы гына мөселманнар керә. Һәм бөтен җир шарындагы бөтен кәферләр шушында суга батып гарык булалар. Кемнәр котыла дигән вакытта Нух пәйгамбәргә ияргән һәм аның әмеренә буйсынып, Аллаһ Тәгаләнең әмеренә буйсынып, көймәгә кергән мөселманнар гына котыла. Туфан суыннан. Нәк шушының шикелле, әгәр дә кеше дөньяның хурлыгыннан, җәһәннәм газабыннан котылырга теләсә, баштан кабер газабыннан, баштан үлем вакытында Шушы җан алырга килүче фәрештәләрнең сугуларыннан котылырга теләсә, кыйнауларыннан, кыйнап җан алу бирүдән котылырга теләсә, каберендә газаптан котылуны теләсә һәм җәһәннәм газабыннан котылырга теләсә, ул пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтенә тотынырга тиеш. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, "Тәмәссәку би суннати." Мин сезгә ике әйбер калдырам диде. Берсе Коръән диде, икенчесе сөннәт диде. Һәм әйтергә сүз калдырмыйча, лән тадиллу диде. Һич адашмассыз диде. Мә тәмәссәктум бихима, шушы ике әйбергә ябышсагыз. Китабуллаһи ва суннату набийхи. Ул Аллаһының китабы диде һәм аның пәйгамбәренең сөннәте диде. Ягъни шушы юл. Әгәр дә без пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер сөннәтен торгызабыз икән, димәк, Аллаһ Тәгаләгә якынаябыз. Ләкин кайбер кеше Кайбер кеше нинди генә гамәл кылса да, ул аны ихластан кылырга тиеш. Ихластан. Аллаһ ризалыгы өчен. Һәм ул аны нәрсә өчен кылганлыгын белергә тиешле. Мәсәлән, дога. Менә без беләбез, Раббана атина фид дөнья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабаннар дигән доганы. Ул пәйгамбәребезнең сөннәте, пәйгамбәребезнең кылган догасы һәм ул Коръәндә бар. Бакара сүрәсенең 200 аяты, 201 һәм 202 аятларын җәмәгать кайтып, Коръәнне ачып, тәфсирен ачып укып карыйк әле. Бу Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә. Һәм моны пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм иң күп яратып кылган догасы. Аны бөтенебез дә белә. Аны балаларга да өйрәтәләр. Ләкин җәмәгать өйрәтүен өйрәтәләр, мәгънәсен дога кылган вакытта син мәгънәсен белергә тиеш. Раббана атина фид дөнья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабан нар. Ул безнең кылган догаларыбызның ахыргы өлеше булып кылынырга гадәткә кергән керүен, ләкин нәрсә сораганын күп кеше белми. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва минән наси мен якулу раббана атина фид дөнья фама лаху фил ахирати мин халак." Кешеләр арасыннан шундый кешеләр бар ди. Алар дога кылалар. Раббана атина фид дөнья хасанатан. Безгә Раббым Аллаһ дөньяда бир бөтен яхшылыкны. Дөньядагы бөтен яхшылыкны телиләр. Хасана бер яхшылык. Бер яхшылыкка бөтенесе керә. Байлык, саулык, сәламәтлек, яхшы хатын, балаларның тәүфиклы булуы, балаларның булуы гына түгел, балаларның тәүфиклы булуы, бәла казалардан саклануың, бөтен яхшылык керә. Шушыны сорыйлар ди. Ләкин шулай гына сораган кешеләргә ди, фәмә ләһу фил ахирати мин халак. Ахирәттә аларның өлешләре юк ди. Бар икән җәмәгать шундый кешеләр, Аллаһ Тәгаләгә ышаналар, ахирәт көненә ышанмыйлар. Кагъбәтуллаһ тирәсендә тәваф кылган вакытларында мушрикләр дога кылганнар, безгә шушылай дөньяда бир дип әйтеп. Чөнки ахирәткә ышанмаганнар. Кайбер татарлар шикелле үлдең дә беттең дип яшәгәннәр. Дога кылганнар Кагъбәтуллаһ тирәсендә, Раббыбыз Аллаһ безгә дөньяда бир дигәннәр. Яңгырларны яудыр, ул яхшылык. Яхшы үсемлекләр үссен, яхшылык. Сарыклар, дөяләр, сыерлар туеп кайтсын, яхшылык. Ир бала тапсын хатының, яхшылык. Чирләмәскә яхшылык, сау, саулык, сәламәтлек, яхшылык. Менә шушыны теләгәннәр. Аллаһ Тәгалә әйтә, ләкин аларга ди ахирәттә ди бернинди өлеш юк ди. Ничек дога кылырга кирәк? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям дога кылганча һәм Коръәндә Аллаһ Тәгалә үзе өйрәткәнчә, "Ва минән наси" 201 аят, "Ва минән наси мен якулу раббана атина фид дөнья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина газабан нар." Бу Аллаһ Тәгалә өйрәткән, үзе өйрәтә торган дога. Шулай дип әйтәләр ди. Эй Раббыбыз Аллаһ, безгә дөньяда да яхшылык бир. Монда җәмәгать яхшылык берлек санда гына килә. Ләкин бөтен яхшылык керә шушында. Әгәр кешегә яхшы хатын кирәк икән, шушы доганы кыла. Ниятеңне Аллаһ Тәгалә белә. Изге бала сорыйсың, Раббана атина фид дөнья хасанатан. Яхшы машина кирәк, сора шушыны. Яхшы квартир кирәк, шушыны сора. Шушы доганы кылып сора. Юлга чыгасың, яхшылык сора. Яхшы иптәшләр очрат. Малаең армиягә китте. Яхшы командирлар, яхшы сәфәрләр кыл, яхшы иптәшләр кыл. Ягъни дога кыласың. Хәсәнә, яхшы, яхшылык. Менә шушыны күз алдында тотарга кирәк. Һәм Аллаһ Тәгалә икенчесен, икенче өлешен, бусы кирәк, җәмәгать, кирәгрәк Дөньяныкына караганда. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва фил ахирати хасанатан." Ахирәттә миңа яхшылык бирде, җәмәгать. Нинди яхшылык ул? Кыямәт көнендәге хурлыктан котылуың. Кешеләр синнән бәхил булуы һәм синең дә кешеләрдән бәхил булуың. Әгәр дә җәмәгать синең бурычың булса, ул синең бурычыңны сорап килсә, синең бернинди хәсәнәтләрең, бернинди яхшылыкларың калмаска мөмкин анырга бирә-бирә, бәхилләтә, бәхилләтә. Ә синең җәмәгать догаң бар, Раббым Аллаһ, миңа ахирәттә хәсәнә бир, яхшылык бир. Һәм менә шушы яхшылыгың, яхшылык соравың, Аллаһ Тәгаләдән соравың синең теләгән теләгеңә ирештерергә мөмкин. Ни, ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? 202 аятендә Вакина газабыннар һәм безне ут газабыннан сакла дигәннән соң Аллаһ Тәгалә әйтә: "Улаика лахум насибум мимма касабу." Аларга ди, менә шушы дога кылучыларга кәсеп иткән эшләренә карата ди, аларга ди бирелер аларның өлешләре ди. Әле син бит кәсеп итәсең нәрсәдер. Нәрсәдер эшлисең. Һәм менә шушы кәсебеңә карата Аллаһ Тәгалә сиңа кыямәт көнендә синең өлешеңне бирә. Әгәр дә җәмәгать синең кешегә бурычың булса, ул бурычыңны түләмәс өчен юри йөргән булсаң, кемнедер эшләтеп эш хакын бирмәгән булсаң, кыямәт көнендә синең бернинди гамәлең дә кабул булмый хәзер. Кабул булган ул, ләкин теге кешене бәхилләтеп, бәхилләтер өчен син бирергә мәҗбүр буласың син анарга хәзер. Менә җәмәгать ахирәттәге хәсәнә. Җәһәннәм газабыннан котылу хәсәнә. Кабер газабыннан котылу хәсәнә. Җәннәткә керү хәсәнә һәм иң зур хәсәнәт, иң зур хәсәнәт ул Аллаһ Тәгаләнең йөзен күрү, нурлы йөзен күрү. Һәм менә бу доганы пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бик күп кылган. Әнәс ибн Малик иң яшь сахабә. Иң яшь сахабә. Әйтә, иң күп кылган догасы шул иде ди. Менә җәмәгать, безнең бәхетебез, без ул доганы бөтенебез дә белә. Ләкин әйткәнемчә, тел белән генә түгел, Калебеңне кушарга кирәк шушында. Раббана атина, эй Раббыбыз, атина, бир безгә. Хасана, яхшылыкны фид дөнья, дөньяда. Ва фил ахирати хасанатан. Һәм ахирәт көнендә дә бир безгә хасанат. Бөтен ахирәт көнендәге котылуың, Аллаһының рәхмәтенә, ризалыгына ирешүең хәсәнә. Кешеләрдән дә бәхил булып, кешеләрне дә дөньяда вакытта бәхилләткән булуың бу җәмәгать хәсәнә. Мондардан да зур хәсәнә юк. Һәм иң зур хәсәнә җәннәтле булуың. Вакина газабыннар һәм безне вакина сакла безне ут газабыннан. Әгәр сине ут газабыннан сакласа Аллаһ Тәгалә, монардан да зур бәхет юк. Аллаһ Тәгалә әйтә, икесен дә сорыйлар ди. Ә бер кеше җәмәгать шушы кешегә дә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм шул доганы өйрәткән. Авырып яткан вакытында дөрес дога кылмаган булган, дөрес дога кылмаган. Ничек дога кылган? Эй Раббым, ахирәт көнендә Җәһәннәмгә әгәр дә мине кертәсе булсаң, гөнаһларым аркасында җәһәннәмгә кертәсе булсаң, мине җәһәннәмгә кертмә, дөньяда вакыт тук мине газапла дигән. Хәлен белергә бара, ул җәмәгать яңгыр астына эләккән кош шикелле ябык кына шушындый кош хәленә чебеш кебек кенә калган булган ул, ябыгып, тире дә сөяк. Ни, ни, ничек бу хәлгә төштең ди, берәр дога кылган идең мәллә ди. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вәсәлләм, әйе ди, менә шушы алай дога кылган. Ахирәт көнендә җәһәннәмгә керергә тиешле булсам, бу дөньяда ук биреп бетер, ахирәткә калдырма дип. Бер караганда ахирәттә газапланасы килми. Бу дөньяда әз генә чирләрмен дә шуның белән котылырмын дип уйлаган. Ник алай дога кылдың ди? Түзә алмаячаксың ди. Ник сорамыйсың Аллаһ Тәгаләдән Раббана атина фид дөнья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабаннар дип. Ник шушылай дога кылмадың ди. Шушылай җәмәгать шушы кеше дога кыла, Аллаһ Тәгаләдән сорый. Чиреннән терелә, элеккеге хәлгә кайта. Аллаһ Тәгалә җәмәгать ул юмарт. Я тегесен, я монысын бир дип сорама. Ахирәттә газаплый торган булсаң, бу дөньяда бир диме? Бу дөньяда да газаплама, ахирәттә дә газаплама диген. Раббана атина фид дөнья хасана ва фил ахирати хасанатан ва кина азабаннар. Әлбәттә, әгәр Аллаһ Тәгалә сынау бирсә, сабыр ит, ләкин сорама. Менә бу җәмәгать пәйгамбәребезнең кылган догасы, иң күп кылган дога. Бөтен бәхет, дөнья һәм ахирәт бәхете шушында. Әнәс ибн Малик табигыйннар белән очрашкан. Әнәс ибн Малик бит инде әйткәнемчә иң яшь сахабә, пәйгамбәребезгә хезмәт иткән сахабә. Радияллаһу анһу. Ул табигыйннар белән очраша. Табигыйннар бит инде пәйгамбәребезне күрә алмаганнар, сахабәләрне күргәннәр. Табигыйннардан берсе әйтә, Сәбит Әл-Бунани дигән табигыйн, Эй Әнәс, эй пәйгамбәребезнең күзләренә караган кеше ди, җәмәгать, ул аның шушы Сәбит рахимахуллаһ табигыйн Әнәснең күзләрен үбә торган булган. Син пәйгамбәребезне, пәйгамбәребезгә караган күзләр бит синдә ди. Синең күзләрең бит пәйгамбәребезгә караган күзләр дип күзләрен үбә торган булган. Әнәснең, Әнәс ибн Малик рахимахуллаһ. Ә Әнәс әйтә, Сәбит Әл-Бунанигә әйтә, ә синең күзләрең ди, пәйгамбәребезнең күзләренә ошаган ди. Менә җәмәгать бу сахабәләрнең һәм табигыйннарның иманы нинди көчле. Һәм шушы сүзләрне ишеткәч, синең күзләрең пәйгамбәребезнең күзләренә ошаган дигәч, шушы табигыйн елый, күп елый торган булган һәм күзләре хәтта начарая. Сине синең күзләрең Аллаһ илчесенең күзләренә ошаган дип әйтсән әле, пәйгамбәребезгә хезмәт иткән, яшьтән үк хезмәт иткән сахабә. Ә менә шушы Сәбит сорый Әнәстән, ул инде иптәшләре белән килгән аның янына. Дога кыл әле ди. Безнең өчен ди, алар өчен дога кыл, алар синнән дога кылуыңны сорыйлар дигәч, Әнәс ибн Малик, Раббана атина фид дөнья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабан нар дип дога кыла. Без моннан аңлыйбыз, башкалар синең өчен дога кыла ала. Сорарга мөмкин дип аңлыйбыз һәм бераз утырганнан соң тагын сорыйлар, безнең өчен дога кыл дип. Ул шушы доганы өч тапкыр кабатлый, Раббана атина фид дөнья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабаннар дип. Мәгънәсен беләбез. Аннары тагын сорыйлар өч тапкыр. Һәм алар сорыйлар, бүтән төрле дога. Менә безгә бит гел җитми, нәрсәдер бүтән төрле кирәк безгә. Муса алейһиссәлам дә сораган бит инде. Мин, мин генә белә торган доганы өйрәт дип. Аллаһ Тәгалә әйтә, ла илаһ иллаллаһны әйт ди. Аны бөтен кеше белә бит дигәч, Аллаһ Тәгалә әйтә, Әгәр дә үлчәүнең бер ягына лә илаһ иллаллаһны, икенче үлчәүнең икенче тәлинкәсенә җиде кат күкләрне, җиде кат җирләрне куйсаң һәм алар арасында бөтен әйберләрне куйсаң да, лә илаһ иллаллаһ авыррак ди. Җәмәгать, без мәгънәсен белергә тиешлебез. Раббана атина фид дөнья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабан-нар мәгънәсе шушындый зур бөтен бәхетне үз эченә ала. Дөньяны да һәм ахирәтне дә. Һәм Әнәс ибн Мәлик әйтә, тагын бүтән төрле дога кылырга кушкач, сорагач, нәрсә телисез сез миннән ди. Сезгә ди, мин бөтен нәрсәне үз эченә ала торган доганы кылдым бит ди. Дөньяны да сорадым, ахирәтне дә сорадым ди. Дөньяда хәсәнәтне сорадым ди. Әгәр Аллаһ Тәгалә сезгә бирсә, бәхетле буласыз. Ахирәтне сорадым, хәсәнәтне сорадым. Әгәр аны Аллаһ Тәгалә сезгә бирсә, сез бәхетле. Һәм җәһәннәм газабыннан коткаруны сорадым, сез бәхетле ди. Сез әллә ди телисезме миннән ди, һәрбер әйберне аерым-аерым, исәнлекне, Саулык, сәламәтлекне, балаларны, хатынны, өйне һәм хайваннарны, терлекләрне, яңгыр явуларын һәм башкаларны аерым-аерым сорауны телисезме ди. Юк ди. Мин сезгә ди бөтен әйберне сорадым ди җәмәгать. Менә бу Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кылган дога, Аллаһ Тәгалә өйрәткән дога һәм шушы пәйгамбәребезнең сөекле сәхабәсе Әнәс ибн Малик радияллаһу анһу кылган дога һәм ул аны тәбигыйннар өчен кылган җәмәгать. Сәхабәләрне күреп, сәхабәләргә ияргән кешеләргә шушы доганы кылган. Аллаһ субханаху ва тааля һәр барчаларыбызга да Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтенә ияреп, шушы доганы кылган вакытта калебләребезне кушып, нәрсә сораганнарыбызны аңлап, дога кылып яшәүләрне барыбызга да насыйп кылса иде. Акулю каули һәза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хуал гафурур рахим. Ас-самигуд дуа. Аллаһумма.